Тәрбия бирү бүйек эш ул кешенең язмышын хәл итә, дип әйтә рус теле әдәби тәнкыйтьчесе Виссарион Белинский. Кемдер исә тәрбияне әдәплелек белән бутап яхшы гадәт кенә дип саный, ә бит беренче чиратта бу баланың рухи үсеше. Бала тәрбияләүдә иң мөһиме бала белән уртак тел таба белү. Шуңа күрә балалар белән аралашканда эчкерсез булу һәм аларның ышанычларын аклау олыларның төп бурычы. Бу белем дөньясы. Бүген безнең чыгарылыш 27 сентябрьдә билгеләп үтелә торган мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәрләре көненә багышланган. Бүгенге чыгарылышта күңел һәм йөрәк тәрбиячесе, республиканың иң яхшы тәрбиячесе кайда эшли? Собырлык һәм хезмәт. Логопед эшендә нинди авырлыклар очрый? Кешелекнең универсаль теле. Музыка балаларга ничек ярдәм итә? Иң яхшы тәрбияче. Кем баласының шундый мәктәпкәчә белем бирү хезмәткәренә эләгүен теләми? Казанның Яңа Сәвин районындагы 50 номерлы балалар бакчасында тәрбияләнүчеләргә бәхет елмайды. Аларда Анастасия Воронцова эшли. Быел яз ул берничә тур узып, Татарстанның иң яхшы тәрбиячесе мактаулы исеменә лаек булды. Тәрбияче бөтен Россия конкурсында республикада аны яклаячак. Анастасия Воронцова бәйгегә көн саен әзерләнә, чөнки аның эше балалар белән бәйле. Аның өчен иң мөһим имтихан балаларга иң яхшы тәрбияче булу. Елда Татарстанның иң яхшы тәрбиячесе булып танылган Анастасия Воронцова Казанның 50 балалар бакчасында эшли. Рус милләтеннән булса да, шактый чиста итеп татарча сөйләшә. Энем кичкенә булганда, мин аңар әкиятләр сөйли идем, без бергә уйный идек. Аннары мәктәпне бетергәч, мин педколледжга кердем и тәрбиячегә өйрәндем. Иң яхшы тәрбияченең үз остаханәсе бар. Анда балалар рәхәтләнә, балчык изеп, файдалы пычракка буялып. Мин балчыктан машина ясыйм. Уймышак рәхәт, Ростелин туй балчык кызык. Мине Анастасия Олеговна өйрәтте. Анастасия Олеговна матур, ягымлы, миңа балчык белән эшләү ашады. Балчык йомшак, кулларга рәхәт. Табигый материал, балчык аллергия бирми, кул моторикасы өчен әйбәт. Бу исә балаларның сөйләмен үстерә, хәтерен һәм фикерләвен яхшырта. Работа с глиной помогает агрессив. Балчык белән эшләү агрессив балаларны тынычландыра, гиперактив балаларга игътибарны тупларга ярдәм итә. Балчык белән 5 минут эшләгәннән соң мондый балалар тынычланып китәләр. Адым саен сайлау мөмкинлеге. Казанның 50 балалар бакчасында инициатива сабыйлар кулында. Балалар, үзегез ничек телисез, ничек уйлыйсыз, шулай эшләгез. Сабый чакларыннан ук үзләре карар кабул итәргә өйрәнәләр. Нинди төс белән буярга, кайсы карандаш белән рәсем ясарга, нинди уен уйнарга һәм анда кайсы рольгә керергә, барысын да бала үзе хәл итә. Вак кына эшләр кебек. Тик малай кызларның мөстәкыйль шәхес булып үсеп җитүе нәкъ менә шушы кечкенә адымнардан башлана. То, что мы им не запрещаем ничего. Без балаларга ирек бирергә тырышабыз. Аларны кысалар эчендә тотмыйбыз. Аларның иҗади мөмкинлекләре, сәләтләре ачыла. Балалар бакчасына барырга да куркып тормыйлар. Үзләре теләгәнчә эшләгәнгә ырышмыйбыз бит. Зур конкурслар, зур җиңүләр әлбәттә абруй, дәрәҗә һәм тәҗрибә исти. Тик Анастасия Воронцованың төп имтиханы балалар алдында. Төп бәяне алар бирә. Анастасия Олеговна миңа бик эшле. Анастасия Олеговна он рус, мы белән татарча сөйләшә. Мин аны яратам. Яшь шул ук вакытта зур тәҗрибәле. Бала тәрбияләүнең төп принципларына тугры, әмма үз юлы бар. 2019 елның иң яхшы тәрбиячесе исемен яулаган Анастасия Воронцова жюрины да, хезмәттәшләрен дә киң кырлы һәм уникаль булуы белән җәлеп итә. Анастасия Олеговна бик актив, тырыш, үз өстендә эшли, һәр вакыт укый, ниндер курсларга йөри, үз белемен арттыра. Анастасия Воронцова хәзер Россия күләм конкурсның читтән торып үткәрелә торган этабында катнаша. Үз сайтын булдырган, Мәскәүгә эшенең киң кырлы булуын дәлилләгән материаллар җибәрә. Ә ноябрь ахырында ул Мәскәү өлкәсенең Красногорск шәһәренә китәчәк. 16 ноябрьдән 20-сенә кадәр анда Россия тәрбиячеләре конкурсының финалы үтә. Анастасия Воронцова моңарчы бер тапкырда күрмәгән балалар белән эшләргә тиеш. Темасы да алдан бирелми, кичтән генә итәчәкләр. Татарстанның иң яхшы тәрбиячесе педагоглар өчен мастер-класста үткәрәчәк. Анастасия Воронцованың көндәшләре Россиянең 70 төбәгеннән киләчәк.
Балалар бакчасында эшләү турында сөйләгәндә еш кына анда мөһим профильдәге белгечләр, әйтик, психологлар яки логопедлар турында онытабыз. Логопед балалар өчен нәкъ менә шушы яшьтә кирәк бит. Балалар бакчаларында сүз җитешсезлекләре булган балалар саны арта бара. Әлеге проблеманы игътибарсыз калдырырга ярамый. Балалар аралашканда уңайсызлыкларсыз сөйләшергә, куркусыз үз фикерен белдерергә өйрәнергә тиеш. Казанда махсус балалар бакчалары бар. Аларда сөйләшүдә авырсыну кичергән тәрбияләнүчеләргә авазларны дөрес әйтергә генә түгел, катлаулы җөмләләрне дә җиңел генә әйтергә өйрәтәләр. Аларның берсендә Виолетта Тарасова эшли. Ул яхшы логопед кына түгел, ә берничә ел элек Россиянең иң яхшы 15 тәрбиячесе исемлегенә кергән иде. Логопед һөнәрендә нинди авырлыклар бар? Алдагы сюжетта. Чтобы язычок был у тебя сильный, чтобы правильно ты выговаривал все звуки. Сөйләшү өчен кирәкле әгъзаларга массаж, тел ирен язылырга, иркен хәрәкәтләнергә тиеш. Логопедический массаж делаем для нормализации тонуса мышц. Бу массаж артикуляция массажы дип атала. Сөйләм аппаратын камилләштерә, авазларны дөрес әйтергә ярдәм итә. Хәрефләрне дөрес әйтмәү, тотлыгу 3 яшьтә дә сөйләшмәү. Балалардагы сөйләм кимчелекләре нигездә шулар. Барысы да баш мие эшчәнлеге белән бәйле, аның үсеш тоткарлыклары белән. Логопед кулланган алымнарның күбесе баш мие эшчәнлеген яхшыртуга юнәлтелгән. В наушниках сейчас специально обработанная музыка, которая... Наушниклар аша махсус эшкәртелгән классик музыка яңгырый. Аның тембры кисәк үзгәрә. Мондый көйләрне тыңлауда баш мие эшчәнлеген яхшырта. Бу сөйләм өчен бик әйбәт. Бала спорт уеннары белән шөгыльләнә кебек, әмма бу да сөйләм кимчелекләрен бетерү өчен күнегүләр. В процессе ребенок стоит на доске, она видится неровная очень. Бу такта балансны сакларга өйрәтеп, баш мие эшчәнлеген яхшырта һәм сөйләмдә катнашучы барлык әгъзаларны активлаштыра. Сулыш алу да тиешенчә булырга тиеш. Сөйләме проблемалы балалар гадәттә дөрес суламый. В конце занятия программа ставит оценку. Программа билге куя, бала үз эшенең нәтиҗәсен күрә, үз-үзенә бәя бирә ала. Уен формасындагы күнегү сабыйларга дөрес сулыш алырга ярдәм итә. Нәтиҗәдә сөйләшүләре яхшыра. Сөйләм кимчелекләре булган балалар саны елдан-ел арта. Элек алар бөтен балалар бакчасына берничә булса, хәзер тулы бер группада логопед. Увлеченность детей гаджетами. Телефон гаджетлар сабыйларның телевизор артында еш утыруы төп сәбәпләрнең берсе. Сөйләме дөрес формалашсын өчен бала күп аралашырга, үзенең сорауларына җавап алырга тиеш. Әти-әниләр балага аз игътибар бирсә, аның сөйләшүендә тоткарлыклар барлыкка килергә мөмкин. Сабый 3 яше тулгач та сөйләшмәсә, белгечкә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Балалар бакчасына йөрү чоры нәниләр телен камилләштерү өчен иң кулай вакыт. Мой ребенок начал говорить. Кызымның теле соң ачылды, бик авырдан сөйләшә иде. Виолетта Юрьевна да 2 ел шөгыльләнәбез. Инде зур алга китеш бар. Баламның сөйләшүе яхшырды. Мактаулы, әмма авыр хезмәт. Логопед Виолетта Тарасова сабыйлар сөйләмендәге авырлыкларны үз йөрәге аша үткәрә. Связано с тем, что, конечно, нам приходится работать с большим количеством детей. Сөйләм кимчелекләре булган балаларның кайберләрендә психик тайпылышлар бар. Алар белән эшләү күп энергияны ала. Ата-аналар белән аралашу да зур көч һәм сабырлык таләп итә. Күбесе бик хафалы. Шуңа да миндә кайвакыт эмоциональ талчыгы барлыкка килә. Бала сөйләмендәге кимчелекләргә игътибар итмәү ата-ананың зур ялгышы. Сабый чагында төзәтмәсәң, мәктәпкә кергәч авыр булачак. Бала программадан артта калырга мөмкин. Үз эшенә бикләнгән, сөйләшүеннән уяла торган, психологик комплекслардан интегүче кеше булып үсү ихтималы зур. Тормышта һөнәрен үз урынын табуда да киртәләр туу куркынычы бар. Бәхеткә Татарстанда логопедларны сайлау мөмкинлеге зур. Ә Россиянең иң яхшы 15 белгече рәтендә булган Виолетта Тарасова Казан балаларында республика районнарыннан килүчеләрне дә кабул итә. Һәр балага үзен табуда ярдәм итү музыкаль педагогның бурычы. Шулай ук музыка, сәнгать дөньясы белән таныштыру, җырчы яки биюченең талантын ачу, сабыйга социаль мөнәсәбәтләр дөньясына керергә ярдәм итү дә әлеге педагогның эше. Музыкаль педагог ул артист та, тәрбияче дә, психолог та. Кешеләр алдында чыгыш ясау куркуын җиңәргә, балаларга үз көчләренә ышанырга ярдәм итү зур хезмәт. Бу балаларның күз аллавын үстерергә, гүзәллекне күрә белергә өйрәтүче кешеләр. Музыкант үзе дә иҗат кешесе бит. Югары музыкаль белемле кешеләр ни өчен балалар бакчасына эшләргә бик теләп йөрми? Тәрбиячеләр үзләре каян илһам ала? Бу хакта без 408 номерлы балалар бакчасының яшь белгече Ирина Петрова белән әңгәмә кырдык.
Дети, не кричим, а поем, хорошо? Ирина Петрова укытучылар нәселеннән. Леногорскиның җыр моңга гашыйк мөгаллимнәр гаиләсендә тәрбияләнгән. Минем әтием, әнием, әбием укытучылар. Бабам бик озак директор, мәктәп директоры булып эшләде. Минем әнием музыкант. Ул минем сәләтемне күреп, кичкенәдән үк мине музыкага өйрәтә башлады. Минем ике бабам, алар музыка коралларында уйнадылар. Педагогика училищесыннан соң югары музыкаль белем ала. Вуз дипломы булган белгечләрнең күбесе балалар белән эшләргә атлыгып тормаса да, Ирина Петрова нәниләр дөньясын сайлаган. Меня колокольчик белән алсый уйнага. Бу дәресләрдә бала күңеленә зур кыйммәтләр салына, матурлыкны күрә һәм аңлый белү, зәвык тәрбияләнә. Музыка сабыйларны эчке дөньясын гына баятып калмый, фикерләвен камилләштерә, киләчәк уңышына нигез сала. Белгечләр сүзләре буенча, хис-тойгыларны тик музыка һәм аралашу үстерә ала. Шуңа күрә музыкага баланы укыту бик мөһим. Баш бик тиз үзгәрә. 10 елдан соң дөнья нинди икәнен без, нинди булачагын без белмибез. Шуңа күрә хәзерге вакытта сәләтле кешегә җәмгыятьнең ихтыяҗы бик зур. В психологическом развитии музыка, безусловно, влияет огромную роль. Баланың психологик үсешендә музыка зур роль уйный. Хәтта музыка терапиясе дигән юнәлеш бар. Ул тискәре эмоцияләрне, борчуларны чыгарырга булыша. Шаян җырлар, халык иҗаты, классик әсәрләр. Бала күңелен рухи яктан баетуда музыка белгеченә шулар ярдәм итә. Миңа җырларга һәм биергә яшый. Мин бу күлмәктә биегән идем. Биюләр үзенә бер дөнья. Сабыйлар белән бергә укытучы да аларның хыялый дөньясына чума. Башка тәрбиячеләр дә читтә кала алмый. Көне буе җыр, бию, эш түгел, бары ләззәт кебек, тик читтән караганда гына. Бу зур хезмәт, музыка дөньясыннан да ял итү кирәк. Я очень люблю тишину. Моя любимая музыка — это тишина. Мин тынлыкны бик яратам. Минем иң яраткан музыкам ул тынлык. Табигатьтә, паркларда йөрергә тырышам. Шулай ял итәм. Тынлык нәфисеннән соң күңел бары бер җир дөньясына тартыла. Ирина Петрованың хоббиы да музыка белән бәйле. Балалар бакчасындагы дәресләрдән соң ул яраткан шөгыленә тотына. Кичен хорда җырлар өчен репетиция ясый. Безнең бүтән куркуларыбыз да, уңышларыбыз да бала чактан. Безнең программа геройлары мөһим миссияга ия булган кешеләр. Алар безнең балаларны тәрбия аша бәхетле итәләр. Безнең программа ахырына якынлашты. Сабыйларыбызга үз вакытларын багышлаган, аларга үз мәхәббәтләрен бүләк иткән кешеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котларга онытмагыз. Бәхетле булыгыз.